Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәт яңа ел чараларын үткәрүгә әзерләнә. Татнефть профсоюз оешмасы үзгәрешләр ниятли. Афарин Әлмәт бәйгесе нәтиҗәләр чыгарды. Башкалабыз Казанда муниципаль яшьләр сәясәте учреждениеләренә грантлар тапшыру тантанасы узды. Анда әлмәтлеләр дә катнашты. Районыбызга 3 грант тапшырылды. Шуларның берсе 2024 елда Татарстанның бөтен көньяк чыгышын кылычлый торган Фиджитал уеннарын шәһәребездә уздырырга мөмкинлек бирәчәк. Ул 3 этапта узачак. Икенче грант Strike Fest 3.0 форумында катнашу мөмкинлеге бәрабәренә яшьләрнең эшкуарлык сәләтен арттыруын максат итә. Өченче җиңүче бергә бәхетле проекты. Ул яшь гаиләләргә психологик ярдәм күрсәтүне максат итә. Проект Нур яшьләргә психологик ярдәм үзәге тарафыннан гамәлгә ашырылачак. Бу һәм башка кызыклы вакыйгалар хакында район башлыгы Тимур Нагуманов үзенең ВКонтакте шелтәрендәге социаль аккаунтында узган туры эфирында сөйләде. Төп тема калабызның яңа ел бәйрәмнәренә әзерлеге булды. Здравствуйте, дорогие альметьевцы. Туры эфир барышында кузгатылган төп темаларның берсе колабызның кышкы бәйрәмнәргә әзерлеге. Традицион рәвештә Әлмәтнең төп урамнары һәм мәйданчыклары быел да бизәләчәк. Алар барысы да бер сәнгать идеясендә башкарылачак. Ул да булса көнчыгыш шәкиятләре һәм төрки халыкларының традицияләре. Мондый концепцияны Татнефть компаниясе тәкъдим иткән. Нәкъ менә Татарстан нефтьчеләр ярдәме белән төбәгебездә ел саен кабатланмас әкият дөньясы барлыкка килә дә инде. Ә менә Ленин урамы исә рус әкиятләре тематикасында булачак. Постарались в этом году охватить практически все поселки и части города. Ну, безусловно, весь город тотально, все улицы украсить. Это задача пока нам не подсильная, но основные локации, где гуляют пешеходы, где сконцентрировано наибольшее количество горожан, они уже украшены сегодня. 23 декабря состоится открытие елки в сквере Каракуз. 24 же декабря состоится торжественное открытие главной городской елки на площади Нефтяников. Киләсе ел Россия президенты Владимир Путин карары буенча гаилә елы дип игълан ителде. Шуңа бәйле рәвештә барлык кышкы чараларда гаилә традицияләрен саклауны максат итәчәк. К оформлению города мы приглашаем и призываем присоединиться не только компанию Татнефть и городские службы, но и абсолютно всех жителей города, учреждений, организаций, предприятия, магазины, я не знаю, рестораны, кафе. Многие украшают свои здания, сооружения. У нас всего 7 основных номинаций. Конкурс будет проведен с 8 по 22 декабря. Итоги подведем мы 26 декабря Лаберса. Профсоюз оешмаларының төп бурычы эшчеләрнең хукукларын яклау, эш шартларын, тормыш-көнкүрешен, сәламәтлеген һәм хезмәт хакларын кайгырту. Татнефть компаниясенең җитәкчелеге дә хезмәт коллективларында социаль тотрыклыкка ирешү өчен үзләрендә профсоюз оешмалары кирәклеген яхшы аңлый. Шуны исәптә тотып, Кванториум бинасында Татнефть профсоюз оешмасын алга таба үстерү өчен кирәкле үзгәрешләр кертү буенча стратегик сессия узды. Мы должны меняться, соответствовать велению времени, бизнеса, и цели и задачи, которые ставятся и должны стоять перед Татнефть профсоюзом, они, конечно же, должны быть направлены на решение самой главной задачи материнской компании, да, наших предприятий. Это максимизация прибыли, да, для того, чтобы мы могли пользоваться всеми благами, всеми льготами и гарантиями, которые у нас включены в коллективный договор. Профсоюз оешмасының бурычы җитештерүнең нәтиҗәлелеген арттыру һәм табышны максимальләштерү өлешендә эш бирүче белән партнерлык мөнәсәбәтләрен саклау, үстерү. Шул ук вакытта профсоюз әгъзалары өчен шартлар һәм гарантияләрне саклап калу дип билгеләп үтте Татнефть профсоюз рәисе Ривдар Хамадияров. Тоже элемент системы управления, как и ценности, как и стратегия, и цели, и планы, и культура компании. Профсоюзная организация, она заинтересована в дальнейшем росте, развитии, увлечении новых людей, удержании тех членов профсоюза, которые всегда в ней находились. Его целью нашей совместной работы как раз и является окончательный такой пакет предложений, который необходимо будет на протяжении последующих нескольких лет реализовать, чтобы профсоюз продолжал свое развитие в рамках компании.
2 көн дәвамында Татнефть профсоюз оешмасының стратегик сессиясендә катнашучылар үз максатларын булдыру, оешманың кыйммәтләрен билгеләү һәм алдагы 5 елга куелган үсеш стратегиясе өстендә актив эшләделәр. Үзгәрешләр өчен сорау профсоюз әгъзаларының ихтыяҗларын чагылдыра. Моны сентябрьдә уздырылган фокус төркемнәр арасында сораштыруда күрсәтте. Оешма эшчәнлегендә проблемалар билгеләнгән, алар үсеш нокталары булып тора. Бу 2 көн эчендә без команда белән уртак фикер табып, бер максат билгели алдык. Һәм шуңа да без беренчел оешма вәкилләренә үз эшләребезне төзү җиңелрәк булачак дип уйлыйбыз. Үсеш стратегиясенең нигезенә салынган күп кенә кызыклы һәм иҗади идеяләр яңгырады. Аларны исә профсоюз коллективная сила тапшыруның чираттагы чыгарылышларында ачыкларбыз. Физик мөмкинлеге шикле булганнарга матди ярдәм күрсәтү йөзеннән Азнакай шәһәр мәдәният йортында хәйрия марафоны узды. Мондый игелекле чара районда инде 20 елдан артык үткәрелеп килә. Инвалидлар декадасы кысаларында оештырылган әлеге чараны безнең төшерү төркемендә күреп кайтты. Эльмира Шәрифуллина дәвам итә. Марафонны Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин ачып, районның предприятие оешма җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп, сәламәтлекләре шикләнгән кешеләргә рухи һәм матди ярдәм күрсәтү мөһимлеген билгеләп узды. Ул үз чыгышында әлеге изге эштә катнашучыларга тирән рәхмәтен белдерде. Хотел всех поблагодарить за Күрсәтелгән ярдәм, шәфкатьлелек өчен һәркемгә рәхмәтемне җиткерәм. Ел агымында физик мөмкинлеге шикле булганнарга, мохтаҗларга, балаларга ярдәм күрсәтелеп тора. нуждаются в нашей поддержке. Әлбәттә, нинди генә вакытта яшәсәк тә, мондый шәфкатьлелек, сизгерлек, катлаулы хәлгә дучар булганнарга ярдәм күрсәтүчеләр тормышта һәр вакыт булачак. Бу янәшәдәгеләрнең изге бурычы. Такой марафон у нас проходит в Азнакаевском районе на протяжении. Мондый марафоннар бездә һәр ел сайын уздырыла. Мөмкинлеге шикле булганнар өчен мондый чаралар үткәрү бик кирәкле. Алар бу очрашуларны көтеп алалар. Они очень ждут этого мероприятия. Хәйрия телемарафонына җыелганнар яшәргә икән яшәргә фильмы аша физик мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен районда алып барыла торган социаль проектларның үтәлеше белән таныштылар. Авыр тормыш хәленә юлыгып, кыйммәтле даруларга, дәвалануга мохтаҗ булганнар яшәешләренең кискенләшкән вакытында ярдәм күрсәтелгәне өчен рәхмәт сүзләрен белдерделәр. Акция барышында хәйрия фондына кергән акчалар инвалид балаларга, шулай ук тормыш авырлыкларына юлыккан кешеләргә матди ярдәм күрсәтүгә юнәлдереләчәк. Хәйрия эше бу марафон белән генә шикләнми. Ярдәм фондына иганәчеләр тарафыннан акча җыю алга таба да дәвам итәчәк. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Афәрин Әлмәт исемле 3-нче шәһәр һәм район балалар һәм яшүсмерләр иҗаты бәйгесе тәмам. Ул 5 көн дәвамында уздырылып, гала концерт белән тәмамланды. Яшь таныкларга бәя дә шул көнне бирелде. Әйтеп үтик, бу чара Татнефть хәйрия фонды һәм район җитәкчелеге белән бергәлектә үткәрелә. Бәйрәмдә Алсу Әхмәтҗанова булып кайтты. Бәйгенең җырлы биюле 4 көне артта калды. Инде катнашучылар гала концертка җыелган. Нефтчылар мәдәният йортында халык күп. Алар барысы да катнашучыларны карарга килгән. Ә балалар исә күтәренке кәеф белән бер-бер артлы сәхнәгә чыга. Куркулар инде артта калды. Алда көтеп алынган бүләкләү тантанасы. Мин бүген чыгып визитовында сөйдем. Беренче тапкыр миңа бик ошады. Беренче тапкыр сценага чыктым. И беренче тапкыр кашыкларга. У меня сердце бешено бьется. Я думаю, что это было мое первое выступление вообще в жизни. Я первый раз была на сцене и пела. Быел катнашучылар саны узган елдагыдан күпкә артыграк. Оештыручылар 500-гә якын гариза кабул иткән. Вокал номинациясендә генә дә 260-тан артык концерт номеры күрсәтелгән. Моннан тыш 59 бию каралган һәм 100-дән артык оригиналь жанр сәхнәгә чыгарылган. На самом деле это просто такой масштабный конкурс, масштабное мероприятие, где дети готовятся целый год, то есть от года в год, и для них это очень важно. Они готовятся, учат свою программу, и очень
рада видеть вот этих малышек, когда они выходят на сцену, их эмоции. И после они, конечно же, ждут результаты, верят во все лучшее. 223 концерт номері бәйге лауреатлары булды. 3 коллектив Гран-при дипломын отты. 25 катнашучыга махсус приз тапшырылды. 12 талантлы балага халыкара форумга чакыру берилде. Алар Мәскәүгә барачаклар. Внутри все равно вот это приятное ощущение победы, лауреат. Второй степени, мой первый, кстати, лауреат второй степени. Абзалов Амир! Бәйгедә җиңгән 50 лауреат Сандугач Сарар Илем төбәк фестивале финалында һәм 97 катнашучы Созвездие Йолдызлык Республика телевизион яшьләр эстрада сәнгате фестивалендә катнашачаклар. Алсу Ахмаджанова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгілмәдә милли мәдәниятләр һәм традицияләр йылын ябу тантанасы узды. Техника йортында оештырылган чарадан бүгілмәлеләр төрле күргәзмәләр, мастер-класслар, мәдәният эшлекләрен һәм иҗат коллективларын бүләкләүне карый алдылар. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Милли мәдәниятләр һәм традициялар йылы билгесе астында мәдәният хезмәткәрләре ел буе иҗат итә. Артистлар ел дәвамында халыкларның күп төрлелегендә илебезнең иң зур кыйммәте ята икәнен исбатлап, моны сәхнәдән күрсәтеп торды. Алар шулай ук республика, бөтен Россия һәм халыкара конкурсларында катнашып, уңышларга иреште. Это и фестивали, это и акции, это тематические программы очень интересные. Конечно же, концерты. Мы постарались представить зрителю программы на всех языках народов, проживающих на территории Бугульминского муниципального района, Республики Татарстан. Мероприятия, конечно, проводились и в городе, и в районе. Но самым большим достижением этого года это стало призовое место, 3-е место в конкурсе Дней культуры среди муниципальных образований Республики Татарстан, где мы представили программу «Наш город, наша история». Уңышка ирешүчеләр арасында Карабаш бистәсенең Ноза фольклор ансамбле да бар. Алар Уйна гармон фестиваленең лауреатлары, нәтиҗәле чыгышлары өчен Татарстан рәисе бүләгенә лаек булганнар. Яңа костюмнар тектергәннәр. Хәзер сәхнәдә чыгыш ясавы тагын да күңеллерәк диялар. Әлбәттә, мотор бит. Нигә шундый мотор иттереп рәхәтләнеп, куәтләнеп чыгышлар ясамаскасың? Әгәр дә шундый эшебезне күреп, безне бәяләп, ярдәм итеп торган очракта нигә соң безгә шундый чыгышларга әзерләнмәскә? Бик рәхәтләнеп. Ел йомгаклары буларак сәхнәдә иң яхшы иҗат коллективларын, мәдәният хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Милли мәдәниятләр һәм традициялар йылы ахырына якынлаша һәм шул ук вакытта ул дәвамда итә. Чөнки Татарстанда ата-бабалар мирасын саклап калу бурычы төп бурычларның берсе булып тора. Айгөл Шәрәфиева, Зирәк Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнудинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.